Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Бүген 10 февраль иртәсендә тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне тели. Ә хәзер тарих битләрен барлап, бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышыйк. Бүген һөнәри бәйрәмнәрен Россия дипломатлары билгеләп үтә. Россия 250 ил белән сәяси мөнәсәбәттә тора. 140 илдә вәкилләребез бар. Татарстан Республикасының 21 ил, республика һәм өлкәләрдә сәүдә вәкилләре урнашкан. Февраль Утюкның туган көне дип санала. Утюк турында беренче язмалар 1636 елның 10 февраленә кагыла. 4 гасырда Грецияда махсус тимер чыбык белән плесса ясаулары мәгълүм. Бездә исә кирне кыздырылган таба белән утюклый торган булалар. Әлеге көн күреш җиһазларының беренчеләре 10 килограммга якын була. 2006 елның 10 февралендә Италиядә Турин шәһәрендә 20-нче Олимпия уеннары ачыла. Ә без исә бу көннәрдә Пекин шәһәрендә узучы 24-нче кышкы Олимпия уеннарын күзәтәбез. Россия җыелма командасының 2 алтын, 3 көмеш һәм 5 бронза медале бар. Атна озагына якынлаша, тапшыруыбызның иҗат төркеме ялларны ничек үткәрергә икәнен белә. Без сезне Кариф театрына премьера карарга чакырабыз. Матур Сити дип исемләнгән өр-яңа спектакль Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанованың 60 яшьлек юбилеена багышлап иҗат ителгән. Хатын-кыз мәхәббәте, ялгызлык, беренче мәхәббәткә кайту. Бу һәм башка темалар Матур Сити спектаклендә. Бүген бездә кунакта әлеге спектакльдә төп рольне башкаручы Рәмзия Закирҗанова үзе. Исәнмесез, хәерле көн, Рәмзия ханым. Хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күргән. Махсус сезнең өчен атап язылган әлеге спектакльне ничек кабул иттегез? Беренче хисләр менә. Миңа ошады. Мин аны укып чыктым да, мен әйтәм, кара, ничек кызыклы язылган, анда инде көлке җирләре дә бар, моңсулана торган җирләре дә бар. Ахырда шундый матур бетә. Димәк инде бу комедия жанрында. Бу комедия, әйе. Дөресен әйтергә кирәк, менә һәрбер актриса өчен үзенә атап язылган спектакльне күрү һәм аны уйнау ул бит инде бәхеттер. Әлбәттә бәхет. Чөнки бөтен актрисаларга да тәти торган әйбер түгел инде бу. Шуңа күрә мин менә үзебезнең җитәкчеләребезгә, Луизага, баш режиссерыбызга Ринатка бик рәхмәтлемен. Мине шулай итеп зурлап, минем өчен махсус яздырганнары өчен Айгөлгә рәхмәт, язып биргән өчен. Әйе, сценарий авторы Айгөл Әхмәтгалиева. Әйе. Менә ничек барды бу язу процессы дип әйтик инде. Ул сезнең белән килеп күрештеме? Аннан соң бит әле сезнең характерыгызга да туры китергә кирәк булгандыр. Айгөл мине белә инде, телевизион фильмнар буенча без аның белән эшләгәнебез, күрешкәнебез бар. Шуңа күрә шул минем теге телевизион образларга якынлаштырып, ничектер шуннан тапкандыр дип уйлыйм мин. Дөрестән инде бу мин түгел бит инде бу образ гына. Күбесенчә алар Ринат белән бергәләшеп эшләделәр. Бер-ике тапкыр гына сөйләшеп алдык без Айгөл белән. Менә шулайрак эшләсәм Рәмзия апа дип бер-ике тапкыр сөйләштек. Димәк, сезнең холкыгызга бик үк туры килеп бетми бу образ, әйеме? Әлбәттә, бу образ мин түгел. Әлбәттә. Ә сез ул нинди? Мин бөтенләй башка бит, мин башка төрле кеше. Мин артык менә үзем шабырга да яратмыйм. Тегендә монда жүрүгә дә яратмыйм. Телевидениегә да, радиоларга да шул кушканга гына киләм. Кайбер кеше бик ярата, тегендә шабырга, монда шабырга. Мин ябыграк кеше. Ябыграк.
Димәк, инде менә без күреп ияләшкән, менә бу шул ук телевизион спектакльләрдә күреп ияләшкән шаян образлар, алар сезгә бик үк туры. Алар образлар. Һәм инде менә безнең инде Кариев театрыннан бүләк дип әйтергә кирәк. Һәм инде бу сездән дә бүләк безнең Матур Сити спектакленә 2 кешелек чакыру кәгазе бар. Һәм аны алу өчен безнең сорауга җавап бирергә кирәк була. Димәк, Матур Сити спектакле Кариев театрында 2022 елдан башлап ничәнче премьера икән? Әгәр дә сез бу сорауга җавапны беләсез икән, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, безнең телефон номерын экранда күрәсез, 554-30-51 шалтыратыгыз, һәм инде беренче дөрес җавап бирүчегә без әлеге билетны тапшырырбыз. Бу безнең 12 февральдә кичке сәгать 6-да башлана. 9-нчы рәт, 14-нче һәм 15-нче урыннар, бик яхшы урыннар дип әйтергә кирәк. Димәк, менә бу чакыру кәгазе үзенең бәхетле тамашачысын көтеп торсын менә шушында. Менә 12 февраль көнне дип әйттек без, әле ул безнең 13 февраль көнне дә узачак, әйеме? Була. Димәк, 2 көнгә дип уйлап торасыз. Алга таба да бу спектакль уйналачактыр бит. Әлбәттә уйналачак. Ул бит менә безнең минем өчен түгел куелмаган. Бу безнең репертуарда барачак, һәр вакытта да булачак. Озак еллар булыр әле дип уйлыйм мин. Мондый комедиялар һәрбер театрда булырга тиеш. Рәхәтләнеп килсеннәр, карасыннар, ял итсеннәр. Әйтеп киттек, әйеме, монда хатын-кыз. Хатын-кызның эшкә торышы, беренче мәхәббәт, ялгызлык, һәм менә шундый безгә менә хатын-кызларга бик якын булган темалар күтәрелә дип әйттек без. Шулай да менә бераз гына иштәлеген сөйләп китмәссезме? Иштәлеге бераз гына әйтеп китәм инде. Ялгыз хатын-кыз, ялгыз нишләп? Ул кевдә дә булган, ире дә булган инде аның. Ул үлгән. Малайы укып, үсеп киткән чит илләрдә яши. Хәзер ул ялгыз калган. Ялгыз калган да инде. Ялгыз кеше нишләсен? Кичләрен утырып шул яшьлеген искә төшерә. Яшьлеген, беренче мәхәббәтен. Шуннан нәрсә килеп чыгасын, менә килеп карагыз инде. Менә бит, сер итеп калдырабыз димәк, әйеме? Аннан соң, Рәмзия ханым, менә сез безнең бер интервьюгызда шундый фикер әйткән идегез. Әлегәчә менә минем барлык мөмкинлекләремне ачып биреп бетерерлек спектакль уйналмаган дип. Бу чынлап та менә дөрес сүзләрме? Дөрес, бу бөтен артистка хас хистер инде ул. Без бит үзебезне барбыр, һәрберебездә күбрәк булдырам. Мине күреп бетермиләр дип уйлыйбыз. Менә ул хис миндә дә бар. Шулай да менә мөмкинлекләр дигәндә менә монда нәрсәне күз алдында тотасыз сез? Әйтә аласызмы? Юк инде, аны әйтеп. Бу димәк эчке халәт, ниндидер. Менә Матур Сити дип атала дип әйттек без, исеме бик үзенчәлекле. Матурны инде бөтенебез аңлый. Сити инде инглиз теленә тәрҗемә әйткәндә шәһәр дигән аңлата. Димәк, инде монда матурлык турында барачак, әйеме? Сүз әлеге спектакль. Матурлык. Тышкы һәм эчке матурлык турында барачак. Кеше бит ул кыяфәте белән матур булса да, аның эчке дөньясы бераз булганчык булса, аның матурлыгы да юкка чыга. Кешенең эчке халәте матур булса, ул артык менә курчак булмаса да инде синең өчен әллә кем булып тоела. Менә синеңчә матур булуның сыры нәрсәдә? Матур булу. Үз-үзеңә хыянат итмичә шул яшәүдер инде. Инде матур сүзләр. Чынлап та, менә һәрбер кеше шушы сүзләрне истә тотып, үз-үзенә хыянат итмичә матур булып яшәсен иде, Рәмзия ханым. Шулай. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде алга таба да сезгә уңышлар телибез. Һәм инде барлык тамашачыларыбызны алда икәнебезчә Билегез, көтеп калабыз. 12-се, 13-е безнең булачак Матур Сити спектакленә килеп җитегез. Бик матур булачак, Алла бирсә, рәхәтләнеп ял итәрсез. Бик зур рәхмәт. Тапшыруыбызның алдагы минутларында композитор Ифрат Хисамов турында истәлекләрне барларбыз. Бездән аерылмагыз.
Соф татарча, мөгаллимнәрчә сөйләм, бәрхет тавыш, Атлантида кешеләрнеке сыман затлы гәүдә, җитди йөз, киң учлар, гадәттән тыш озын бармаклар. Әнә шулай итеп сурәтләп бирә Ифрат Хисамовны күренекле композитор Марс Макаров. Ифрат Хисамов 1930 елның 14 ноябрендә Азнакай районы Сорлы авылында туган. Сугыш елларының ачысын татып үссә дә, Ифрат аганың җырларында ул елларның авырлыклары һич кенә дә сизелми. Киресенчә, һәрберсе оптимистик рух белән суарылган. Аның колакка тиз кирип, күңелгә тиз сеңә торган гади генә сүзләргә корылган үзенчәлекле мелодикасының профессионал композиторлар әсәре дәрәҗәсендә булуын вакыт хөкемдар үзе испат итте. Ифрат Хисамовның ярты гасырдан артык элек язылган җырлары әле дә профессионал җырчыларыбызның репертуарында. Безнең бит композиторлар алар периоды белән туып килгәннәр. Алар берәмдек товар дип әйтергә була. Менә ул чорда ул үскән елларда менә композитор буларак барлыкка килгәндә дип әйтәм инде. Фасил Әхмәтов, Мирсәет Яруллин, Еникеев һәм Ифрат Хисамов дип әйтәсем килә. Менә Ифрат абый тегеләр ишесе профессионал булып калдылар. Ифрат абый ни өчендер менә шул хәвәскәр булып калды. Чөнки 5нче курстан консерваториядан ни өчендер китә ул. Ни өчендер андан инде конфликт килеп чыга инде. Бәлки Җиһанов белән конфликт килеп чыккандыр, бәлки, беләсезме, ул вакытта шул кадәр безнең союз көчле еллар 30лап композитор, профессионал композитор эшләп килә. Алар елдан ел симфониялар, зур әсәрләр язалар. Алар консерваторияның нинди уровеньда икәнен беләбез ул вакытта. Шуңа күрә композиторга булырга омтылучылар бик күп булды. Менә мин әле үзем дә хәтерлим, минем елларда да шулай. Хәзерге заманда улай бер бетте. Хәзер ирләр бик композиторлыкка бармыйлар. Композитор Марс Макаров истәлегеннән. Бер вакыт без Нәсих Вилданов белән икенче кат баскычыннан төшеп килгәндә, Ифрат абый туктады да куанычлы елмаю белән: "Егетләр, уемда әле генә бер яңа җыр кисәген әмәлләдем. Озак газаплады ул мине, әмма ярып чыктым. Кая, баян табыгыз әле, көем башымнан киткәнче сезгә җырлап күрсәтим" ди. Нинди җыр ул дибез? Бәрәңге дип атала ди ул. Менә шулай йомры гәүдәле, йодрык кадәрле, их тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге дигән җыр туа. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине бәйтәм. Кайнар шулпа ашап эшчәнерләр, тәннәренә җылы йөгертә. Йодрык кадәрле, йомрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, йомрак гәүдәле, Халкыбызның күренекле музыканты Исмәгыйль Мусинның изге эшен дәвам итеп, Ифрат Хисамов Курай мәктәбенә нигез салучы булды. Аның үз кулы белән ясаган меңнән артык курае кайда гына таралмады икән. Ул курайлар халыкның үз йөрәгеннән чыккан моңны үз йөрәгенә илтеп җиткерәләр. Һәр курайның бер башына тәртип санын яза торган була Ифрат ага. Ул курайны ясап тарату белән шикләнми, яшьләрне анда уйнарга да өйрәтә. Ифрат Хисамов республикабыз үзешчән сәнгатен үстерүгә үзенең шәхси өлешен керткән шәхес. Октаныш, Сарман районы җыр һәм бию ансамбльләре,
Сарман районы академик хоры, Әгіржи районы Салағыш, Минзәлә районы Хуҗамәт авылы җыр һәм бию ансамбльләре оештыруда игелекле хезмәт башкара. Ифрат Хисамов 1957 елда почет билгесе ордена, 1984 елда курайлар ясаган өчен ВДНХның бронза медале белән бүләкләнә. Шунысы куанычлы. Ифрат ага Хисамовның җырларын хәзерге буында бик яратып башкара. Ул халкына мәңге үлмәс җыр җәүһәрләрен калдырды. Ә бит дөнья шундый матур үзе. Кош җыермый гына карасаң, һәрберебез өчен кояш чыга, һәрберебез өчен таң ата дип яза күренекле шагыйребез Фәнис Яруллин. Тормышка елмаеп карыйк дигән теләктә, бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.